Сәлем, мин Рима Бикмөхәмәтова, мин журналист һәм мин мөхаҗир, эмигрант. Минем тормышым 2022 елда тамырдан үзгәрде. Минеке генә түгел, йөзләгән, меңләгән кешенең тормышы үзгәрде. Без төрле җирдәбез, кемдер һаман да күчеп йөри. Сәлем, син кайда? Исемле подкаст шундый кешеләр турында, үзем турында. Һәрберебез мөхаҗирлекне төрлечә кичерә һәм бу турыда без үзебезчә чәй эчә-эчә сөйләшәбез. Без бүген чәйне Татарстанның Саба районыннан татар кызы Дилә белән сөйләшәбез. Сәлам, Дилә, син кайда? Исәнмесез, Римма. Мин Лозаннада, Швейцариядә. О, Швейцария дигәч, минем ничектер балачактагы реклама искә төшә. Ул Milka шоколады, Альп таулары буйлары һәм шундый тыныч кына җирдә сыерларның көтүе. Сездә генә түгел, бөтен кешедә дә ничектер шундый стереотипный момент бар. Нишләп йөрисез анда? Ничек килеп чыкты татар кызының Швейцариягә килеп эләгүе һәм бу нинди вакыйгаларга бәйле булды? Монда минем бик катнашым юк дип әйтер идем. Минем иремә күптән эшләрдем итәләр Римдагы университетта. Ләкин аның безнең бәләкәй бала бар, ул бәләкәй бала белән ничектер курка иде барырга. Ничек тә булса соңрак китергә дип планлаштыра идем. Нурсын бик кәчәсрәк үстедәген ул ризалашырга булды. Шуннан без дә килдек инде аның артында. Аерым яшәп булмый бит. 2022 елның вакыйгалары бу сугыш ниндидер этәргеч булды дип аңлыйм сезнең дә китүегезгә. Дөресме? Мин алай дип әйтмәс идем. Чөнки планнар бар яшәп карарга. Ләкин Россиядагы хәлләр, конечно, әзрәк борчый. Анда ничектер яшәүләр белмим. Аңлап булмый. Нәрсә борчый, Дилә? Күңелгә нәрсә ятмый? Нәрсә белән сез риза түгел идегез? Барыбер дә чыгып китәр өчен, илне алмаштырыр өчен барыбер дә ниндидер сәбәпләр кирәк. Нәрсәдер белән син килешмисең, киләчәгеңне күрмисең. Бу моментны сез ничек аңлатасыз? Карагыз, мин әле бик төпләнеп яшәмәгән идем. Мин алай карт түгел дигәндәй. Минем бөтен студент вакыттан ук барасым килә иде, яшәп карыйсым килә Европада. Ничектер миңа кызыгы юк. Отпускка барасың, да бөтенесе шундый чиста, тәртипле, барысы да шундый. Ничек булырга тиеш шулай. Мен аңлыйдым, отпускта бит барыбер үзең икенче төрле хис итәсең. Әгәр дә мәктәптә яшәп карасаң, шулай ук тойган икән дип. Менә студент вакыттан бирле хыяллана Европада яшәп карарга дип. Просто менә үз хыялларын әзрәк төгәлрәк җибәрергә кирәктер ул космоска. Бер яшьлек бала белән китергә дип хыяллапмый идем, конечно, ул читерәк бераз. Но булай мин зарланмыйм, миңа әлегә ошый. Бик сагынсам тагын шарта. Кайтасы килми әлегә. Үзегезне кем дип саныйсыз? Мөхаҗир дип саныйсызмы? Релакант дип саныйсызмы? Сәфәрче, сәяхәтче дип саныйсызмы? Вакытлыча каядыр яшәп алучы авантюристлармы? Үзегезнең урыныгызны эзләүчеләрме? Кемсең? Сәяхәтче варианты бик туры киләдер, чөнки бала белән уже үзеңне авантюрист дип санап булмый, барыбер үзеңне алай җиңел тотмыйсың. Сәяхәт варианты миңа туры килә әлегә. Миңа да иремә дә. Сез инде Швейцариядә ничә вакыт яшисез? Күпме әле вакыт булды? 1 ел булмады әле. Менә 1-2 айдан булачак 1 ел, Алла бирсә. Әлегә әзерле безнең вакытында торган. Ни өчен Швейцарияны сайладыгыз? Безне ничек аны күз алдына китерәбез? Швейцария кыйммәтле бер ил. Анда яшәү, белмим, менә мин шулкадәрем татарларның һәм башкортларның күпләп яшәгән урыннарын да белмим. Бу татар кешесен куркытмыймы? Үзенең кешеләре булмаган җиргә килеп төпләнү. Нинди авырлыклар һәм кыенлыклар бар иде? Нәрсә белән очраштыгыз сез? Ничек дип әйтим? Мин бала белән утыргач, мин алай күп каршылыклар күрмим, чөнки минем көндә бер төрле үтә дигәндәй. Әмма ләкин сез дөрес әйттегез, татар башкорт комьюнитисы юк монда бөтенләй. Мин менә 1 ел дияргә була инде эчендә бер үзбәк хатыны белән таныштым. Аның да бәләкәй баласы бар. Аның баласына улым дип эндәшкәч, йөрәкләрем җибеп китте инде. Булай монда бер дә алай татар культурасы бөтенләй юк дияргә була. Бер кешендә күргәнем дә юк, хәтта татар исемле кешеләр бар, ләкин алар татарча сөйләшкән ишеткәнем. Авырлыклары төрлечә була инде. Культураңны, телеңне сагынасың. Сез кыйбатлар турында әйттегез, чынлап та бик кыйбат. 2-3 мәртәбә кыйбатрак бөтенләй бер Мәскәү бәяләре белән чагыштырсаң. Ләкин без киткәндә аның бөтен плюсларын, минусларын үлчәдек аның, чөнки
Анда иренә яхшы эш тәкъдим иттеләр. Аңа кызык, ул безнең фән буенча фәнни эшмәкәр һәм аның мондагы эше күпкә кызыграк. Мин барыбер әлегә бала белән утырам, шуңа күрә аермасы юк дигәндәй, Мәскәүдә утырдым ди, монда утырдым ди. Бик каты сагынам. Татар телендә туганнарымны дагын, дусларымны дагын. Ләкин монда башка плюслар да хәйран. Җитәрлек. Ниндиләр, мәсәлән, кайсы ягы белән өстенлек итә Швейцария? Бу шундый кызык тәгъир сорау инде, кайсы як белән Швейцария яхшырак? Ләкин чынында мин Истанбул белән дә Истанбул диләр бит инде. Шулкадәрем Казанда өстенлек яклары күп икән дигән нәтиҗәгә килдем. Без аны күрмәгәнбез, бик гадәти күренеш итеп санаганбыз. Мәсәлән, IT өлкәсендә, хезмәт күрсәтү өлкәсендә Казанда, Татарстанда ялт иттерелгән. Шуңа күрә чыннан да бәлки Казан белән һәм Мәскәү белән чагыштырганда Швейцариянең нинди өстенлекле яклары бар дип өстендә караш белән сорап була. Була. Сез дөрес әйтәсез. IT яктан безнең илдә, Казанда да, Мәскәүдә дә IT һәм сервис бик әйбәт эшли бездә. Искитмәле. Монда ул яктан бик начар. Мин инде ковидтан соң ияләшеп беткән идем, ризыкларны өйгә китереп бирә торган доставка сервисына. Менә монда андай бер бөтенләй юк. Һәм монда ял көнне кибетләр эшләми. Шуңа күрә көн саен шимбә көнне син букчаңны кыстырып барасың кибеткә, җыясың ризык, кайтасың, бөтен кеше шулай яши алырга ничектер җайлы. Ләкин монда беләсезме, ничек дип әйтим, бөтен нәрсә тиешле уровеньда эшләнә. Ничек булырга тиеш, шулай эшләнә. Бездәге шикелле ничектер тәпләп булды китте, әйдә болай ярар әле, ел саен бордюр алмаштырабыз дигән нәрсә юк монда. Шунысы миңа бик ошый. Татарлар белән чагыштырганда Швейцариядагы кешеләрнең уртаклыклары нидә? Мәсәлән, менталитет ягыннан, тормышка караш ягыннан. Мәсәлән, син әйтәсең, менә әтәк-сәтәк дип әйтәм инде, мин аны тәпләп дигән сүзне. Татарларга хас түгел ул әтәк-сәтәк эшләү. Менә татарлар алар җиренә җиткереп эшли торган милләт дип саныйм. Бигрәк тә үзенә булган әйберне алар ялт иттереп ясыйлар. Ул якта мин швейцарлардан без калышмыйбыз дип саныйм. Мәсәлән, Истанбулда, Төркиядә ул әйбер аксый, моны танырга кирәк. Сез дөрес әйтәсез. Үзенә дигән әйберне татар милләте бик әйбәт эшли. Ләкин монда татар милләте генә түгел, безнең бит дәүләт бар, начальниклар бар, тикшерәләр, карыйлар дигәндәй, шуңа күрә гел үзенә дип кенә эшләп булмый дигәндәй. Татар милләте белән чагыштырганда швейцарларны мин белмим дөресен әйткән нәрсә әйтергә, чөнки монда бөтен кеше французча сөйләшә. Мин әлегә француз теле белән аны кадәр аралаша алмыйм. Миңа җитми әлегә. Ләкин башка кешеләрне тыңлап торганда, швейцарлар бик вак, четерекле, вак. Аларның безнең татар гаиләләрендәге шикелле гаилә беренче урында тормый. Ничектер алар белән яшиләр. Ир үз проблемаларын шиша, хатын үз проблемаларын шиша. Аларның бергә балалары булырга мохталар, аларны үстерергә мохталар, ләкин алар ничектер бөтен туган тумачаны шие, бергәләшеп, андый бер-берсен поддерживать итеп яшәмиләр. Андый нәрсә юк. Ул яктан миңа ничектер сәер инде барыбер. Ияләшкән гаиләгә. Тел мәсьәләсенә килгәндә, менә Швейцария ул шундый ил, аның төрле җирләрендә төрле телләр кулланыла. Менә бу Русиядәге һәм Татарстан, Башкортостандагы вазгыятьне чагыштыра аласызмы? Чөнки без беләбез, менә Татарстанда һәм Башкортостандагы һәм башка милли республикалардагы телләргә карата, дәүләт теленә карата шундый буки урынына күрәләр инде. Швейцариядә телләргә карата, төрле төбәкләрдәге булган телләргә караш, сез аны сиздегезме? Сез ниндидер нәтиҗә ясый аласызмы? Никадәр дәүләт телләре, анда француз һәм алман теле һәм Италия һәм романш теле бар. Француз белән белмим, кемдер сөйләшәдер. Сез яшәгән җирдә дәүләт теле француз теле. Монда бөтенләй икенче төрле. Монда француз теле настоящий государственный тел. Син почтага керәсең, синең белән английчә бер кеше сөйләшә алмый. Кибеткә керәсең, кибеттә кассасына авторыны үзеңә әйбер аласың, чөнки кассада утыручы кешеләр английчә бер нәрсә әйтә белмиләр сиңа. МФЦга киләсең, анда бер-ике кеше табырга була бик тырышсаң, английчә сөйләшә торган. Булай бөтенесе французча сөйләшәләр. Әгәр дә Цюрихка барасың икән, анда әзрәк икенчерәк төрле ситуация. Анда немец теле, алман теле, ләкин анда английчә сөйләшүчеләр бар. Әмма монда бөтенләй юк. Шәһәрдә юк. Әзрәк авыл җиренә барсаң, анда француз теленнән башка бер кеше сөйләшмәйдер.
Мәктәп системасы турында кызыксынганыңыз бар идеме? Анда ничегрәк хәлләр? Мин бик җентекләп кызыксынмадым, чөнки минем әле балам бәләкәй, ләкин монда мәктәп 4 яшьтән башлана. Һәм анда француз һәм алман теле обязательный. Башка телләрне син үз теләгең белән укытучылар белән сөйләшеп үзеңә ала аласың. Менә шулай. Алар үз телләрен бик кадерлиләр. Татарстанга карата шушы вазгыятьне кайтарсак, менә никадәр синең татар теленә Мәскәү тарафыннан басым булганын кичерәсең. Ягъни менә Татарстандагы кайбер кешеләр яки шул Башкортстандагы кешеләр белән кайбер сөйләшәсең, но без бит Русиядә яшибез. Урыс теленең өстенлек булуы табигый дип әйтәләр. Һәм мәсәлән Каталониядә, шул ук Швейцариядәге булган кейслар турында әйткәндә, алар аны кабул итә алмыйлар, аңламыйлар. Син, белмим, андагы кешеләр белән аралашканың бар микән, юк микән? Татарстандагы вазгыять турында сөйләгәнең бармы, алар кызыксынамы? Һәм үзеңә менә шушы Швейцариядагы телләргә карата мөнәсәбәт нинди икән һәм Русиядәге милли республикалардагы дәүләт телләренә карата мөнәсәбәт нинди икәнен бәялисең? Безнең гомумән безнең татар халкының минем фикеремчә шундый, сез әйткәнчә, шундый караш, Русия теле безнең татар теленә өстенрәк булуы икән. Иң зур проблема дип саныйм мин аны. Чөнки татар теле нишләсәң дә гомумән бөтен тел гаиләдән килә. Әгәр дә гаиләдә татар телен кадерләп, анда матур итеп сөйләшәләр икән, концертлар карыйлар, китаплар укыйлар һәм башкасы, тел барыбер югалмый. Дәүләт нишләсә дә татар дәресләрен бетерсәләр дә мәктәптә барыбер өйрәнәсең син татарча сөйләшергә. Ләкин безнең халыкта ул ничектер юк. Минем бик күп дусларым үзләренең балалары белән урысча сөйләшәләр. Үзләре татарча белсәләр дә. Нишләп алай? Сорауның җавабы бар, чөнки мөхиттә нинди телгә өстенлек бирелә, нинди мәдәният көчле икән, кешеләр бик җиңел генә шул якка ауыша. Татарлар алар бик нык практик халык. Алар күрәләр менә бүген рус теле кирәк, бүген инглиз теле кирәк. Мин татарча ипилек тузлык белән ул җитә, өскә үрмәләр өчен, акча эшләр өчен, ниндидер вазифага җитәр өчен миңа рус теле кирәк, чөнки бөтен җирдә урыс теле дигән әйбер бар. Шуңа күрә мин бик килешмәм, гаиләдә генә булса тел саклана дип. Менә сез яшәгән урында, сез әйткәнчә, почтада да, кибеттә дә, хастаханәдә дә, банкта да бер дә алман телендә сөйләшмиләр, а француз телендә сөйләшәләр. Чөнки бу аларның дәүләт теле, төбәкләрнең үз аралаша торган, кулланыла торган, гамәлдә булган теле. Ну, монда минем пример, наверное, бик дөрес түгел, чөнки мин алман телен белмим. Алар бөтенесе дә французча, алманча һәм тагын бер инде тел беләләр. Монда бөтен кеше 3-4 тел белән, 3-4 тел өйрәнә бәләкәйдән. Әйтәм, мәктәптә дә алман һәм француз теле обязательный порядокта бара. Һәм башка аннан соң английский, итальянский һәм башка телләр китәләр опциональ. Бездә алай түгел ич. Сәлам, син кайда? Сез Швейцариядә яшәп, инглиз телегез бар, инглиз телен куллана алмыйсыз. Татарча сөйләшәсез, татарча куллана алмыйсыз. Менә бу татарлыкны саклау мәсьәләсе дә килеп туа. Һәм гомумән үзегезнең татарча сөйләшү ихтияҗын сез ничегрәк басасыз? Ничегрәк сез үзегезнең татарлыгыгызны саклыйсыз дип әйтим инде. Татарлык сусавын ничегрәк басасыз? Мин күрәм, аңлыйм, сез менә дигән татарча сөйләшәсез. Татар мәдәниятендә, мөхитендә үскәнсез. Бик авырдыр бит. Авыр. Ләкин миңа Мәскәүдә дә авыр ул яктан, чөнки Мәскәүдә дә бик читен үзеңә татарча сөйләшүчеләрне табырга. Мин дөресен әйткәндә беркайчан да татарча сөйләшүче кешене эзләми идем, чөнки туганнарым белән еш аралашам. Аннан соң мин бала туганчы китаплар укый идем татарча. Мин максат бар, елга бер китап минимум укырга татарча, чөнки укымасам барыбер тел онытыла, сөйләшеп кенә булмый. Сөйләшү телегенә җитми. Монда мин балам белән сөйләшәм. Минем балам әлегә татар сүзләрен күбрәк аңлый, урыс сүзләренә караганга һәм әлбәттә француз һәм инглиз сүзләренә караганга. Алла бирсә, аны татарча сөйләшергә, өйрәтергә максат бар. Егетләп саф, иттереп, чиста итеп сөйләшергә өйрәтергә. Үзегез яшәгән җирдә гомумән татарларны эзләдегезме? Алар бармы? Аралашканыңыз бармы? Беләсезме, 2 ел, менә соңгы 2-3 елда Казаннан, Татарстаннан Швейцарияга күченеп китүчеләр дә бар иде. Мин хәтта аптырый идем, ни өчен Швейцарияга күчәләр алар дип. Алар мөслимәләр, татар теллек мөслимәләр, гаиләләр белән күчтеләр. Сездә кешеләрне эзләү ихтияҗы бармы?
алар белән аралашканыбыз бармы гомумән, татарларны эзлисезме Facebook'танмы, Instagram'нанмы, яки татарлыкны Татарстанга сабага шалтыратып басасызмы? Әлеге Татарстанга сабага шалтыратып җитеп тора миңа, чөнки Лозаннада бу зур шәһәр түгел, монда 200 мең кеше яши. Бугай татарлар диаспорасы юк. Бөтенләй ни эзләдем, Facebook'тан да карадым, тырышып карадым. Бәлки урамда йөриләрдер алар, просто мин генә күрмимдер, ләкин татар теле ишеткәнем юк бөтенләй. Миңа башка җирләргә барырга әлегә читенрәк бала белән. Мин беләм Цюрихта барганда төрле мероприятиелар националь якка бәйле, ләкин мин анда әлегә аларга кызыксынмыйм һәм анда барганым юк. Белмим, дөресен әйткәндә, әгәр тәген шул китаплар укысаң, җырлар тыңласаң, менә Саид Мөхәммәдҗанов бик ошыйсың арада, шундый матур иттереп җырлый татар җырларын. Шул җырларны тыңласаң, татар теленә сусауны басарга җитә. Татарлык дигәндә, татар дигәндә, менә сезнең өчен нәрсә ул беренче чиратта? Татарны татар иткән сыйфатлар һәм күренешләр сезнең өчен нәрсә ул? Ул фақат минем фикерем генә, ләкин минем өчен татар ул гаиләдә алган тәрбия. Аннары соң тел. Тел бик кирәк. Татар теле бик йомшак, аның бик күп авазлары. Башка телләрне өйрәнергә җайлы татар теленнән соң мин бер араны датский, Дания телен өйрәнгәнем. Анда бик күп авазлар татарга ошаган. Хәтта аларны тагын да күбрәк, аларның анда безнең ң белән г арасындагы тавышлар да бар. Ләкин миңа татар теле сөйләшкәч, миңа күпкә җиңелрәк бирелә, минем урысча сөйләшкән группадашларга караганда. Ләкин иң мөһиме тәрбия минемчә. Чөнки татарларда, мин белгән татарларда саф булырга, чиста булырга, үзенә тугры булырга өйрәтү нык күренә. Сәлам, син кайда? Гомумән, Дилә, читтә татар булып калу мөмкинме синеңчә? Никадәр көч таләп итә бу әйбер? Менә син әйтәсең, кызым белән әлегә гел татарча гына сөйләшәм, ул татарча гына аңлый, кабул итә дип. Аның киләчәген син гомумән Швейцариядә ничегрәк күрәсең? Татар булып үсә алырмы ул? Татар телендә сөйләшә алырмы ул? Мин сөйләшә алыр дип өметләнәм. Мин үз ягымнан бөтенесен дә эшләргә тырышачакмын ул сөйләшсен өчен. Ул минем беренчедән ярым татар, минем ирем урыс. Шуңа күрә миңа чын татар булыр дип өметләнәм инде. Әгәр дә ул татарча сөйләшә икән, татар телен аңлый икән, минемчә бу аңа җитәчәк татарлар арасына кереп китәргә, чөнки минем Казанда яшәгәндә дә бик күп иде дусларым татарча сөйләшә белми торган. Алар күкрәкләрен киереп, мин татар дип Корбан гаетенә бәрәннәр чаларга йөриләр, ләкин татарча бер сүз аңламыйлар. Минемчә, ул чын татар түгел, чөнки алар сизмиләр татарча сөйләшкән кешене. Тоймыйлар алар. Ягъни татарны татар иткән ул татар теле аның беренче чиратта синең өчен. Татар теле турында сөйләшкәндә, әйдә бу вакытта шәйгә бүленеп алыйк әле. Швейцариядә шәй эчәләрме? Ничек шәй эчәләр? Гомумән сезнең өйдә шәй эчү традициясе нинди бар? Швейцариядә бик шәй эчәләр дип әйтмәсем, мин монда бөтен Европада гомумән шәй ничектер ул Англиядә гына шәйне яраталар. Башка җирдә ничектер пакетикларын салып эчкән балалардан күбрәк каһвә эчәләр. Әмма миндә ирем дә шәйне бик яратабыз. Без монда тырыша таптык әйбәт кара шәй, читен булды ул. Пакетированный түгел, инде бер листовой. Шуны мин хәзер шуны ясадым да инде өстенә әзрәк бетнек салдым, лимон салдым, түзәрлек. Ләкин мин бик сагынам үзенең дәвания ясый торган шәйне, татар шәе үләннәр белән. Ул бер төрле ялгышмаса, бер төрле үлән салып ясый иде. Анда бетнек, клевер, мәтрүшкә зәңгәре, сарысы, юкә, карлыган яфрагы, нәрсә генә салмый иде. Ой, аның исләре. Әле әбиләр, әниләр аны бит әле дыгалар белән, тәмле сүзләр белән, бисмиллалар белән җыеп төнәтәләр. Шуңа да ул тәмнедер инде. Бик мөмкин, белмим. Сагындыра ул бик. Сәлам, син кайда? Дилә, менә бу сезнең читкә китүегезне туганнарыгыз, якыннарыгыз, дусларыгыз ничәрәк кабул итте? Менә 1 ел ярым элек минем күзәтүләремә караганда барыбер да китүчләр күп булды. Казанда без аралашкан даирәнең яртысы китте. Тел активистларының да бер өлеше чыгып китте. Әлбәттә бөтенсә китмәде. Кемдер калды. Һәм төрле реакциялар булды, төрле фикерләр булды. Кемдер хоплады, кемдер качты дип фикерләр әйтелде. Сезнең китүегезгә туганнарыгыз һәм
якыннарыгыз, танышларыгыз, күрше-күлән дип әйтимме, таныш-белешләрегез ничегрәк кабул итте һәм нинди бәя бирде? Туганнар барысы да хупладылар. Ирем ягыннан да, минем яктан дагы, бәләкәй бала булудан карамастан, барыбер, әгәр дә мөмкинлегегез бар икән, китегез, яшь чакта яшәп карагыз, диделәр бөтенесе дә. Дуслар, кайсы нәрсә диделәр инде алар, кайсындыр китәсе килми бөтенләй Россиядән, кайсыдыр күп безнең үзебезнең дә дусларыбыз бик күп китте, кайсы яши, бөтен җир шары буенча таралган дигәндәй. Ләкин ничектер негатив реакция күрмәдем мин. Кая барасыз, нишлисез анда дигән андый нәрсә булмады бөтенләй. Куркучылар булды, бәләкәй бала белән читтән булмас микән сезгә анда. Андыйлар бар. Чыннан да бала белән чыгып китүнең михнәтләре дә булгандыр бит инде. Никадәр ул авыр иде. Һәм гомумән Швейцариядә бәләкәй бала белән килүче чит гаиләгә, чит кешеләргә караш нинди? Мөнәсәбәт әйбәт. Ләкин әйтергә кирәк, Швейцария бала үстерә торган ил түгел бөтенләй. Бик читен монда бала үстерергә. Монда бик кыйбат балалар акчасы. Дәүләт әз генә поддержка бирә, ләкин ул поддержка бала акчасына җитми. Бер-ике мәртәбә кибеткә барып кайта торган поддержка өченрәк. Монда бөтен кеше балаларны таба 35 яшьтән соң һәм сразу бер артлы табалар, планны үтиләр дигәндәй. Чөнки әгәр дә син үзрәк карьера ясамыйсың икән, акча эшләп калмыйсың икән, син аннан балаларны үстерә алмыйсың, чөнки дәүләт сиңа бернинди поддержка бирми. У яктан монда читенрәк. Няня бик кыйбат, балалар бакчасы тоже кыйбат. Мәктәп дип атыйлар инде аларны. Башлана 4 яшьтән бушлай. 4 яшькә кадәр син я өйдә утырасың, я эшкә чыгасың. Соңгы вакытта бит инде, соңгы вакытта гына түгел, соңгы елларда, ләкин ул 1 ел ярым элек нык күпертелә, әйтелә. Бу көнбатышның әхлаксызлыгы, аларның тәртипсез яшәеше турында пропаганда барыла бит инде. Менә көнбатыштагы традицион булмаган мөнәсәбәтләр, бала атаны белми, ана баланы белми дигәндәй. Бармы ул хәлләр или юкмы? Ни хәлендә яшиләр көнбатышта? Русия телевизорларындагы сөйләгән рас киләме, юкмы? Белмим, бәләкәй бала булгач алай злачный урыннарда йөрмим. Ләкин Швейцария миңа тоела. Бик консервативный ил кебек. Ләкин кырын караган кешене күргәнем юк. Безнең Россиядагы шикелле җенләнеп, барысы да тыныч. Һәрбер кеше үз юлын үзе сайлый. Әгәр дә башка кешегә начарлык китерми икән, бер нәрсәсе дә юк. Әнидә Европада бигрәк тә менә кеше хукукы, кеше хакы дигән әйбер бар. Кешегә авырлык китермәү, аңа дискомфорт тудырмау, әйткәндәй, ул татарда да нык бар бит. Менә күрше хакы, тәңре хакы дигән әйберләр, күршегә начар булмау кебек күренешләр бар, ләкин нишләптер менә татарда да ана шул телевизор пропагандасына бирелеп, көнбатышны ниндидер бер куркыныч, тәртипсезлек һәм әхлаксызлык таралган бер җир итеп күз алдына китерәләр. Американы да шулай сүгәләр бит инде. Ә мин барганда бик нык игътибар иткән әйберем, ул гаилә институты шул кадәрем көчле. Алар белән балалар күп тудыралар, яки тудыра алмыйлар икән, баланы тәрбиягә алалар. Һәм өйдәге хыянәт, мәсәлән, ир белән хатын арасындагы хыянәт бик нык тәнкыйтьләнә һәм ул нык начар гамәл булып санала. Россиядә кеше хыянәт итте дисәң, була торган хәл инде ул. Егетләр арасында булай инде андый шаяралар дигән әйбер булырга мөмкин. Шуңа күрә көнбатыш ул кадәрем куркыныч һәм тәртипсез, әхлаксыз урын түгел. Килешәм сезнең белән. Бөтен нәрсә дә үзебездән тора. Әти-әниләрегез менә сезнең дә ни гадәти татар әти, әни, әби, бабайдыр инде. Алар менә ничегрәк сезнең мәдәни карашларыгыз туры киләме? Ягъни алар да көнбатыштан куркалармы яки курыкмыйлар идеме? Юк, курку беркайчан да булмады көнбатыштан. Нык ярату да булмады, ләкин курку да юк. Безнең гаиләдә ничектер шулай бара иде ул, үз башың бар, үзең уйла дигән. Шуңа күрә үзең фикер йөртә беләсең, үзеңә ничек шайлы, ничек рәхәт шулай яшәргә кирәк. Ләкин әлбәттә әти-әнинең битенә кызыллык китермичә. Сәлам, син кайда? Син сагынам дип әйттең. Төгәлрәк нәрсәне сагынасың, кемнәрне сагынасың? Хаҗирлектәге тормышны син ничегрәк тоясың? Белмим, бәлки декрет гаепледер, ләкин мин бик сагынам туганнарымны. Мин Москвага киткәч тә сагынганмын аларны. Хәтерлим, 1 ел дәврында бик читен булды. Ләкин монда күпкә авыррак сизелә. Бик сагынам туганнарымны. Миңа ярдәм итә
татар көйләре тыңлау, ешрак әти-әни белән сөйләшү, туганнар белән аралашу, күңелемне шул тынычландыра. Һәм әлбәттә миңа бик җитеп бетмәй теләгән вакытта кайтып килү. Бу озын шулар Стамбулга кадәр 6 сәгать очтык бугайбыз кызым белән. Кәмәт 100 тапкыр уйларсың, чыгып киткәнче кайтып килим әле дип. Менә бу очрашу дигән әйбер хәзер менә Истанбул күпләрнең очрашу урынына әверелде. Китүчеләрне, мөхаҗирләрне үзләренең туганнары белән очраштыра торган бер шәһәргә әверелде. Шуның белән дә ул кадерле һәм мөһим дип саныйм мин. Менә үземнең дусларымнан, танышларымнан да күргәнем бар. Истанбул яки Анталия шул якларда күрешәләр. Мин үзем дә шундый ук хәлдә идем. Синең әниләр белән алай очрашканың бармы, туганнарың белән очрашканың бармы? Юк, әлегә юк. Әти-әниләр яшь түгел, аларны тартып чыгарырга гайран кыен. Сәламәтлек җитеп бетми, 6 сәгатьлек самолетта йөрергә. Теләк бар, белмим бу очрашып булырмы, юкмы. Дилә, менә сезнең Швейцариядә яшәүегез, сез анда үзегезнең киләчәгегезне күрәсезме? Яки сез анда вакытлыча яшисезме? Кайчан да булса кайтырмын дигән фикер белән яшисезме? Авыр сорау. Без монда әле эстерабыздыр. Әйтәләр ише, 1 елдан артык торырга кирәк адаптация үсү өчен. Әлегә читенрәк әле монда үземнең тормышымны 1-10 елдан монда мин күз алдына китерә алмыйм дигәндәй. Белмим, ничек булып чыгар. Бәлки кире кайтырбыз, бәлки башка җиргә китербез, бәлки монда бу илгә гашыйк булып гомер буе монда яшәрбез. Карарбыз, ничек булыр. Әлегә андый планнар корып булмый. Шулай да мөхаҗирлекне ничегрәк син кичерәсең һәм нәрсәдән көч табасың? Минем ирем. Ирем миңа көч бирә. Иремнән соң бала, чөнки үскән бала ул бик авыр вакытларда да ничектер иреп чыгасың, шул балага карагач. Хисләрем туп китте. Сагынабыз. Күз яшьләре дә бәрелеп чыга. Мин сине бик нык аңлыйм, Дилә. Өметләнәм, безнең бу чыгып китү безнең балабызга яхшы тормыш бүләк итәр дип. Шул миңа аерым көч бирә. Рәхмәт, шуның белән безнең сөйләшүбез тәмам. Бу Швейцариядә яшәүче татар кызы Дилә иде. Ул үзенең ире белән Швейцариядә Асия исемле кыз үстерә. Мин Истанбулда, Дилә Швейцариядә. Ә син, безне тыңлаучы, кайда? Әгәр дә әйтер сүзең, фикерең булса, яз безгә. Сәлам, син кайда подкастын сез бүтән музыкаль платформаларда, Телеграмда, Ютубта, Инстаграмда таба аласыз.